Xeyirli kün, hürmetli milletteşlerimiz. Bugün bizning Dünya Studiyasında qonaq бар. Biz аны barыбызda bilamiz, barыбызda yaratабыз, hürmet etemiz. Менә мин шин күңелдән әйтәм, Зөһрә Шәрифуллинаның җырларын тыңлап үстем мин. Яратып, менә кассетларын сатып алып, дискларын сатып алып, күңелгә рәхәт бирә торган моңлы, йөрәккә май булып ята торган тавыш. Аңлагансыздыр, бүген безнең Дөнья Студиясында кунакта Татарстанның халык артисты Зөһрә Шәрифуллина. Хәерле көн, Зөһрә апа. Хәерле көн, Гөлназ. Хәерле көн. Безне тыңлаучылар, караучы, тамашачылар. Зөһрә апа, менә әйтегез әле, хәзер еллар узган, гомер барган. Уйлап карагыз бармы? Мин җырчы һөнәрен сайламаган булсам, бәлким яхшырак булган булыр иде. Яисә җырчы һөнәрен сайлаганмын, Аллага шөкер дип яшисезме? Аллага шөкер дим. Чөнки мин бала чактан ниндидер башка һөнәр турында хыялланмадым. Минем өчен җыр ул тормыш өе. Яшьтән үк яраттым, яшьтән үк менә үземә максат куйдым. Минем бары тик җырчы буласым килде. Һәм инде Аллага шөкер, менә 42 ел сәхнәдә тамашачыга хезмәт итәм. Bugün yaşap olmaz yollardan bulur. Havalanamız, koy yaşamamız. Yanıp yaşar şalımızı mahkum vakıtlarımızı kürmey kalamız. Yanıp yaşar şalımızı mahkum vakıtlarımızı kürmey kalamız. Зөһрә, менә сезнең тавышны башка кеше белән бутап булмый. Ул бер кемнекенә дә ошамаган. Аның ниндидер үзенчәлекле бер агышы бар, үзенчәлекле бер моңы бар. Менә мин моны һич арттырып әйтмим, мин сезнең җырларны бик яратам. Кассетларны алып тыңлаганнар, машинада кассетный дисклар булган, магнитофоннарда тыңлап җирдек әйбәт. Репертуарыгыз әйбәт сезнең. Менә халыкны туйдырмый торган, халыкны яраттыра торган репертуар. Репертуар сайлаганда Азат абыйның сүзенә колак саласызмы, яисә үзегез генә сайлыйсызмы? Әлбәттә инде, менә кабатлап булмый, үзегезгә генә хас тавыш дигәннән мәрхүм Хәниянең сүзләрен искә төшерәсем килә. Уфада концерт вакытында ул шулай ди, Зөһрә ди, синең белән мине кабатлап булмый ди. Ничектер ди, безгә пародия ясый алмыйлар дип, менә шулай бер сөйләшү булган иде. Чынлап тагын ничектер инде үз тавышың булу, үз җырларың булу, әлбәттә инде сәнгатьтә бик мөһим әйбер. Әгәр дә инде синең тавышыңны аермасалар, бөтенесе бер төрле булса, ул инде ничектер халык арасында популяр да булып булмасы дип уйлыйм инде мин. Шуңа күрә дә инде менә үземнең тавыш булу, ул инде әлбәттә үзе бер бәхет дип әйтергә. Үз тавышыңны табу дип әйтергә кирәк бу чиракта. Үз җырыңны табу бигрәк тәген. Гомумән репертуар җырчы өчен иң мөһиме ул репертуарны дөрес сайлау. Шуңа күрә дә мин инде репертуар сайлаганда һәр вакытта бик таләпчән булдым. Миңа һәр вакыт иң беренче чиратта менә җыр нәрсә турында. Бу җыр белән мин халыкка нәрсә әйтергә телим. Бу җырны ул кабул итәрме? Менә мин һәр вакытта үземә шундый сораулар бирә идем. Һәм инде күбрәк мәгънәле җырларны сайларга тырыштым. Һәм әйтергә кирәк, репертуарда менә шундай уйландыра торган җырлар шактый. Азат абыйның
монда? Озат инде ул музыка ягыннан бик таләпчән булды. Чөнки ул консерватория бетергән, югары белемле музыкант. Аңа инде, мәсәлән, бер нотаны дөрес җырламасаң, аңа инде ошамый ул. Кай вакытта инде без теге үзебез шәрәктә җырлап куясы килә бит, ләкин Азат һәр вакытта төзәтә. Гомумән музыкаль яктан ул миңа нык ярдәм итә иде. Зөһрә апа, ничә ел бергә яшисез хәзер? Азат белән 37 ел, быел 38 ел Алла бирсә була. Бергә яшибез. Менә инде сәхнәдә дә бит инде шактый вакыт узган. Мин әйтергә 42 ел аз вакыт түгел. Түгел. Аз вакыт түгел. Әле бүгенге көндәдәген менә шушылай чакырып торалар. Барып җырларга тырышабыз. Чөнки ул минем күңел халәтем. Мин яратам. Мин тамашачы белән очрашу ул минем өчен иң зур бәхет. Мин бөтен дөньямны онытам сәхнәдә. Менә мин үз тормышым белән яшим анда. Тормыш иптәшләрен сайлап ялгышмаганбыз. Шуңа да без дауылларда адашмаганбыз. Алтын туйда ак күлмәкләр киярбез әле. Картайдык, матур яшәдек диярбез әле. Яратып, яратылып та туймадык әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Бергә үтәсе гомерне җитәкләп кенә, яшәрбез кадерләп кенә, хөрмәтләп кенә. Алтын туйда күлмәкләр киярбез әле. Картайдык, матур яшәдек диярбез әле. Яратып, яратылып та туймадык әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Сөю чәчәк аткан тажын кыймады әле. Зөһрә апа, менә ике тәкә башы бер казанга сыймый дип әйтәләр бит. Икегез дә иҗат кешесе. Азат Хәлимов инде ул данлыклы баянчы. Ул югары белемле, үзегез әйткәндәй, музыкант, Татарстанның атказанган артисты. Зөһрә Шәрифуллина Татарстанның халык артисты, берсе җырчы, берсе баянчы. Ул алай бергә иҗат итү рәхәтме, яисә кубаушаулый да гаилә тормышында? Бәхәсләшкән чаклар бик күп. Менә безнең күбрәк бәхәс менә шушы музыка, җыр аркасында килеп чыга. Тормышта без алай нәрсәгәдер бәхәс куертып тормыйбыз. Мин үзем дә анда яратмыйм. Ничектер теге юл куя беләм дип әйтергә кирәк инде. Шуңа күрә, ләкин инде сәнгать ансыз гына булмый. Мин үземнекен Ул үзенеке. таләп итәм, ул үзенекен. Ахыр чиктә барыбер ниндидер уртак фикергә киләбез һәм матур гына иҗат җимешләре, матур гына җырлар иҗат иттек бергә. Азат бит элек аранжировкаларны ул үзе ясый иде миңа. Менә бөтен халык арасында популярлашкан җырларымның аранжировкаларын ул ясады. Менә шул гайтик су буенда учак яналар булмасынмы, ялгыз аккош күлләрдә булмасынмы, нигә яна йөрәгем, хәзер инде тала-тала гына дип йөртәләр. Гомумән саны китсәң, алар бик күп инде. Зөһрә апа, сезнең репертуарда халык җырлары да бик күп бит, Бик күп халык җырлары. Мин иҗатымны халык җырларыннан башладым. Мин бик ярата идем озын җырларны башкарырга, һәм аларны мин концертларда да башкардым. Әле дә башкарам, ләкин инде заман таләбе дип әйтим миндә, барыбер ниндидер җиңел җырларда кирәк, халыкның күңелен күтәрердәй җырларда кирәк. Шуңа күрә инде андый җырларга да игътибар итә башладым. Менә сез соңгы вакытта репертуарыгызда Зифа Нагаеваның да җырлары күп бит, име? Зифа белән бик озак эшләдек. Бик мәгънәле җырлар. Минем гомумән бик авторлар белән эшләдем мин. Менә үзебездә Зөфәр Хәйретдинов белән бик күп җырлар иҗат иттек бит инде без. Оннан соң Рим Хасанов әйтергә кирәк, Мөхтәдим абый Гыйләҗев, Рәис Ханнанов, Зифа Нагаева,
Шамил Шарипов. Менә алар белән бик күп җырлар без иҗат иттек. Зифа белән инде без инде иҗатташ дуслар гына түгел, алар белән инде без гаилә дуслары. Без шул хәтле якын дуслар, туганнар шикелле. Шуңа күрә дә инде ул җырлар язгачтан һәр вакытта менә күрсәтә. Минем күңелемә якын җырларны минем шундый мөмкинчелегем бар сайлап алалам. Шуңа күрә дә менә ул язган җырлар соңгы елларда мине өр-яңадан ничектер канатландырып җибәрделәр, өр-яңадан стимул бирделәр һәм халыкка дагы менә популяр тагын өр-яңадан популярлашып киттем дисәм дә ялган булмас, чөнки бер вакыт кына җыры белән Авызымнан үзеп алдым. бер вакыт кына җыры белән инде өр-яңадан күтәрелеп киттем. Аны бүтән кеше җырлый. Аны, Чөнки бүтән нәрсә бер вакытка икән барыбыз да аңлый. Һәм ул тормышта шулай бит инде. Берәр нәрсә килеп чыкса, шул бер вакыт кына дигән җыр искә төшә дә куя. Ой, аны Уфада концерт вакытында Зифада чыкты инде карама. Бер шундай ир кеше сәхнәгә чәчәкләр белән чыкты да, бу ди тормыш гимны ди. Чыннан да ди, кешеләргә кирәк чакларда бит бер вакыт кына ди. Чыннан да сүзләре бик кеше күңеленә үтеп керер ди. Умыр зая чәчәк ата бер вакыт кына. Кышлар үтеп язлар кайта бер вакыт кына. Күкрәп чәчәк аткан чаклар бер вакыт кына. Яшьлек вакыт, матур вакыт бер вакыт кына. Ярсу ташкын кебек чаклар бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Балалар үстергән чаклар бер вакыт кына. Канатлар яңарткан чаклар бер вакыт кына. Күкрәкләрдән кошлар оча бер вакыт кына. Зур тормышлар кышкан чаклар бер вакыт кына. Алма кебек матур чаклар бер вакыт кына. Бер вакыт кына. Зөһрәпә, менә улларыгыз иҗатны сайламаганнар. Сез теләмәдегезме, үзләре теләмәделәрме? Безнең ике улыбыз дагы бик яраталар сәнгатьне. Олы улым минем гитарда бик матур уйный. Бәләкәе фортепианога да йөрде. Ләкин алар иҗат юлыннан китмәделәр. Без аларга үзләренә мөмкинчелек бирдек сайларга. Һәм инде алар бик теләп телләрне өйрәнделәр. Әйтергә кирәк, икесе дә генә алар берсе финанс-икътисад институтын бетерде, икенчесе университетның экономика факультетын. Һәм инде алар икесе дә чит илдә үзләренең укуларын дәвам иттеләр, икесе дә Англиядә университет бетерделәр. Алар бик яхшы беләләр телләрне. Шуңа күрә дә укып бетереп, үзебезнең Татарстаныбызга кайттылар. Монда аларның эшләре бар. Балалар өчен күңел тыныч. Аллага шөкер. Ничә аныгыз бар, Зөһрәпә? 3 аныгым бар. Олы малаемның 2 кыз, 1 малай. Исемнәре ничек? Рияна, Айлина һәм Эмир. Инде бәләкәе әле менә бүгенге көндә башлы күзле булмаган. Бәлки инде менә булар дип өмет итәбез. Яхшы килен булсын. Без инде яхшы килен, тәүфиклы, тәртипле, үзебезнең бала булсын дип шулай дип телибез. Ирапның бәхете хатын-кызда диләр бит. Шулай. Зөһрәпә, менә иҗат юлыннан кителгән, шактый гомер узылган, шактый җырлар җырланган, әмма иң беренче сәхнәгә чыгып, аяк басып җырлаган вакытыгызны хәтерлисезме? Хәтерлим. Олы сәхнәгә бу. Олы сәхнәгә мин бит инде иң беренче олы сәхнәгә чыктым Илһам Шакиров белән. Шуңа күрә мин аны остазым дип тә әйтәм. Минем өчен ул менә
ничек дип әйтим инде, эткәй шикелле якын булды Илһам абый. Шул хәтле якын итте ул мине, бик күп әйбергә өйрәтте ул мине, репертуар сайлаганда ул миңа бик ярдәм итте. Сәхнәгә беренче тапкыр җитәкләп алып чыкты ул мине Курганда, әле хәзердәген хәтерлим. Сәхнәгә чыккач, микрофонны кая куярга белмичә, аптырап йөргән идем. Чыгып, мотор иттереп, менә шулай була инде ул. Әле башта беренче чыкканда сез инде кытыршы җирләре булса, бик теге игътибар итмәгез дип, тамашачыларга шулай мотор иттереп мине бик мотор иттереп әйтеп чыгарганнары менә хәзердә исемдә. Әлбәттә инде Илһам абыйдан бик күп әйбергә өйрәндем. Ни кызганыч менә. Бик кызганыч Илһам абыйның булмавы, ул җитми. Бик улпат җырчыларыбызны югалттык. Менә бүген искә алуыбыз аларны Хәмдүнә апа, Хәния, Илһам абый Шакиров, Әлфия апа Абзалова менә бер чырдарак китеп бардылар. Хәмдүнәне бик сагынам. Атнасына инде бер 2-3 тапкыр сөйләшеп ала торган идек инде. Гел менә хәзер бит инде улгайган сайын яшьләр белән бик аралашып булмый. Үзебезнең җырчылары әс калдык бит инде. Шуңа күрә бик сагынам. Хәмдүнә белән бик дуслар идек. Урыны җәннәттә булсын. Гел искә алмаган көнем юк. Шулай. Зөһрә апа, менә китаплар бар, артистлар иҗатын барлап, фотографияларын туплап, китаплар чыгару зур әйбер. Бу бит истәлек. Бу киләчәк буыннарга истәлек. Менә без сезне күрәбез, беләбез, әле бездән соң киләчәк буында бар бит. Нинди җырчыларыбыз булган, нинди җырлар булган, аларның тормышларында нәрсәләр булган. Менә сезнең дә шундый матур китап дөнья күргән. Менә шул нәрсәне күз алдында тотып нәшр иттегез бу китапны. Менә үзең үк әйтеп бирдең, Гөлназ, без бит инде мәңгелек түгел. Гомер бара, олгаябыз, үзебездән соң нәрсәдер калдырасы килә. Иҗат, үземнең менә тормыш юлы, бергә эшләгән коллегалар, бергә эшләгән җырчылар турында. Гомумән, менә шундай бер җылы гына, матур гына китап килеп чыкты. Һәм әйтергә кирәк, бик зур эш эшләнде дип әйтәм инде мин. Пандемия вакытында бит менә концертлар булмады безнең. Гел өйдә булдык. Шуннан балалар әйтә, нигә соң син китап язмыйсың әни дигәчтен, менә мин шушы эшкә алындым. Һәм әйтергә кирәк, 1 ел эчендә без бу әйберне эшләп чыктык. Бик матур бу китапны. Бик матур китап килеп чыккан. Моны теләгән укучы каян ала мәсәлән? Менә әле бер кайда да юк әле. Безнең шундай бик матур планнар бар. Минем бит инде быел 65 яшьлек юбилей. Кызганычка каршы без инде аны декабрьдә берничә уздыра алмадык. Менә шушы билгеле сәбәпләр аркасында. Без инде филармония җитәкчелеге белән сөйләшеп, аны күчерергә уйладык инде көзгә. Менә шунда инде без уйлыйбыз, презентация да ясарбыз китапка, һәм инде матур итеп тамашачылар белән бер юбилейны дагын җыелышып искә аласы булыр дим. Быел чөнки 65 яшьне уздырыйк әле. Әле 70-кә вакыт бар, белеп булмый. Бу уздыралганда уздырасы килә. Әлбәттә, әле тавыш бар, матур җырлыйсыз. Әле теге эшлим дип ашкынып торасыз. Иртәгесен Ходай кулында. Алдагысы Алла кулында шул. Белеп булмый. Шуңа күрә дәген мин инде гомерем буе тамашачы белән эшләгәч, алар белән юбилеемны да алар белән бәйрәм итәсем килә. Әлбәттә, алар да көтәләр. Тамашачы әлбәттә көтә. Сораучылар бик күп. Ни өчен Зөһрә былай гына калды? Ни өчен уздырмадың? Әлбәттә инде аның сәбәбе бар. Сәбәбе шул бер генә, менә шушы пандемия белән. Зөһрә апа, менә гаиләдә еш җыеласызмы? Улларыгыз аерым тора бит инде сезнең белән түгел. Җыелабыз. Балалар киләләр. Әлбәттә инде алар килгәндә рәхәт. Алар белән инде вакыт узганы сизелми дәген. Ничек кенә булмасын, менә шушы семьяда, гаиләдә булган җылылык барыбер күңелгә рәхәт. Әлбәттә. Зөһрә апа, без сезне бик яратабыз.
тавышыгызны да, үзегезне дә, гомумән иҗатыгызны Рәхмәт, Гөлназ. исән сау булып, күңел кушканча яшәргә язсын. Амин, шулай булсын. Аллага шөкер, хәзер инде исем дә бар, яраткан тамашачы да бар, бай репертуар да бар. Менә Ходай Тәгалә шуның бәрәкәтен биреп, озак еллар әле менә җырларыгыз белән халкыбызны шатландырырга язсын. Минем инде бер генә теләгем, иң мөһиме барыбыз да исән сау булыйк, сәламәт булыйк. Үйләребездә, илләребездә тынычлык булып, матур итеп, бергә әле очрашып, концертларда очрашып, яшәргә насыйп булсын дип телим. Амин. Тигезлектә, мәхәббәттә, балаларның бары тик куанычларын гына күреп, исән сау булыгыз. әйе. Без сезне бик яратабыз. Рәхмәт, бик зур. Рәхмәт. Бүген безнең дөнья студиясында кунакта халкыбызның яраткан җырчысы, Татарстанның халык артисты Зөһрә Шәрифуллина булды. Ә мин Гөлназ Шәйхи бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Aşık